Һаумыһығыҙ, хөрмәтле тамашасылар. Хәзерге Балтас районының Нөркәй авылына 1710 елда нигез һалынган. Күренекле башҡорт тарихсыһы Әнвәр Әсфәндияровтың Башҡортостан ауылдарының тарихы фәнни белешмәһенән күренеүенсә, ауыл танып ырыуы асабаһы Нөркәй Туғыҙаҡовтың исемен йөрөтә. Хазина тапшырыуының сираттағыһында Нөркәй ауылында йәшәүсе яраусы Оҙонкөй 2002 бәйгеһе лауреаты Светлана Шаһисолтан ҡыҙы Вәлиева ҡатнаша. Светлана апай, Оҙонкөй 2002 бәйгеһендә һеҙ үҙегеҙҙең моңоғоҙ менән күптәрҙе әсир иттегеҙ. Йәшикләк мәүгез әйбәт булды менә. Мин ничә мәртәбә барырға ынтылып ҡарадым, дуҫлыҡ моңона да ынтылып ҡарадым. Йәш итмәгәс, инде сығып киткән уже поздно. Безнең чорда андай тапшырыулар булмады бит инде, фестиваллар булмады, ҡатнашып булмады. Шуңа күрә, әле бик әйбәт булды менә шу Оҙонкөй. Светлана һәм Ҡәҙим Вәлиевтәр ғаиләһе 1964 йылда Балтас районының Нөркә ауылына күсеп килә. Һәм шул мәлдән алып ауылдың мәҙәни тормошоның үҙәгендә ҡайнай тиһәк, һис хата булмаҫ. 60-нчы йылдар уртаһында районда беренселәрҙән булып Нөркәлә яңы иркен мәҙәниәт йорто һалына. Күрше Иман ауылынан сыҡҡан күренекле башҡорт тарихсыһы Әбүбәкер Нуриян улы Усманов Нөркәләргә Салауатҡа һуңғы 25 ҡамсы һуҡтырыу урыны булыуы осраҡлы түгел. Ауылығыҙ 1773 йылғы крәстиәндәр һуғышы тарихына ингән тип аңлата һәм музей ойоштороу идеяһын әйтә. Кәрәкле тарихи мәғлүмәттәрҙе йыйыуҙа ярҙам итә. Бұл танып ырыуына ҡараған ерләр булар, бар даимы. Әбүбәкер ағай бер ваҡытны мына шундай фекер йөрөттө. Сезнең ауылды Салауат белән связан урыннары бик күп тиәйме. Шунда бер пишмак булса да ойоштырып ҡуя алмассыз микән дип фекер әйткән иде. Үзебезнең көч белән мына шушы музей дип әйтсәк була инде, музейны төзөдөк. Аның исемен үзебезнең истәлекле урын булгач инде Салауат исемен бирдек.
таулар нәселе. Шуннан безнең Исмәгыйль заты. Алар инде менә шундай 3 нидән тора бу Нөркәнең несе. Менә хәл таулар нәселе турында кызык кына хәбәр итеп куйганыгыз. Асыклап үтегез әле. Ана шул таулар ягыннан килгән дип халык йөрткән бит инде менә Салаватның сугышчыларын инде яугирләрне. Шун безнең Муса мулла булган бик аяк фикерле, аңа үзенең улларын, теге 3 улын биргән ул. Яуга. Яуга, Салаватка. Сугыш булып инде монда менә Усман белән Нөркә арасында шул релиф гаскәре, патша гаскәрләре белән Салаватның яугирләре каты алышта 400 яугирен Башы алган. Башын салган. Шуннан күчкән вакытта бер дәрәҗәле генә каты яралана да безнең авылга калдырып китәләр. Салават яугиренең Хавыктырыга. Хавыктырырга. Шуннан монда калдырып китәләр дә, аның урынына берничә яугир тагын китә инде булышырга аңа. Аны үстереп, савыктырып, монда өйләнеп, шул авылыбызның бер ягын, түбән өч ягы мәле кадим. Түбән өч ягы таулар заты, таулар нәселеннән. Безнең кыдаларыбыз шул нәселдән. Шуннан икенче бер риваят бар инде. Монда менә шул янәсе Салаватның бишәсе Гөлвәзир, өченче Ошавылдыкка. Түгел ул теге нидән монда сугышканнарын белеп, менә ире артыннан эзләп килгән имеш дип инде. Шуңа билмәделәр микән Гөлвәзир исемен дибез инде. Гөлвәзир дигән урман бар безнең менә монда бәлки генә калкылы ул. Зур булган хәзер вакытлар инү белән ингән бер төрле тәбәшәкләнгән инде. Шунда Гөлвәзир исеме бирелгән ул тауга безнең. Шулда баласын калдырып киткән имеш дигән риваят яши, икенче төрле риваят монсы. Менә шул баладан да калган икән дип. Таулар нәселе. Таулар нәселе дип инде. Ул Салаватның заты түгел микән дә дибез без. Чөнки нигенә гәүдәле шундай ниләр бар аларда. Менә Муллахан абыйлар бит инде ул дәйме. Кода безнең шундай мыкты гәүдәле инде. Бик матур җырлый торган. Салават бит инде батыр халкының батыры инде. Һәрберебез аны яратабыз бит инде. Укыйбыз китапларын дигәндәй. Бәлки генә балаларда аның кем икәнен дигәндәй. Горурланабыз без шул җирләрдә. Аның каны тамган, аның ат таяклары калган эзләр бардыр дип эзләймен. Шул җирсендә яшибез бит инде. Мин горурланам шушы авылга килен булып, тижуым белән. Ярда йырланганса, балалар кайта хезмәт иткәс, кыз балалар кайтмай бер киткәс. Бына шулай Светлана Шаһисолтан кызы бынан 38 еллык Нөркә авылына килен булып төшә. Һәм ошо авылдан килене булуы менән горурланып яшәй. Мин Татарстанның Актаныш районында туып үскәнмен инде. Ямалы авылында бик ямлы, гүзәл җирләрендә һәркемнең туган ягы үзенә якындыр инде ул. Бик матур җирләр. Шунда җырга моңга бай кешеләр яши. Әти-әниләрем гади кешеләр, гади колхозчылар 7 бала тәрбияләп үстерделәр. Шуның 7-нчесе мин булам инде. Әтием районда оста музыкантларның берсе булган. Ул Шаһисолтан Арсланов булган. Шаһисолтан Арсланов. Ул төрле музыка коралларында уйнарга бик һәвәс булган. Әнием тоже бик җыр яраткан. Минзәлә Мөслим районында туып үскән ул әнием. Аны әтием Сабан туеннан урлап алып кайткан. Әтием кыз булган ул. Шуңа бик моңлы булгандыр. Гел җырлап һәр вакытта да нәрсә эшләсә дә җырлап кына йөри торган авыз эченнән. Мин ул җырлаган җырларны гел хәтердә кала инде ул әтием җырлаган. Әтием мин 3 яшь чакта мәрхүм булды. Бик аның ниләрен күрелмәдем инде. Абыйларым сугышларда йөреп кайткан ул Германиядан, Берлиннан хәтле бурап кайткан. Әтием шуннан кайткач менә 45-нче елына кайткан ул. 46-нчы елны мин тудым инде. Гаҗәпләнмәгез, исеме русча дип. Ул чакта бит инде Сталин булган инде. Шуның кызы Светлана булган. Шул җиңү хөрмәтенә миңа шул Светлана дип исем кушкан ул. Шул семьяда, шул Актаныш җирләрендә ямлы Ямалы күле буйларында, ямлы Агыйдел буйларында, ямлы Сөтле буйларында туып үстем мин. Шундагы сабан туйларыннан да җырлар алганмындыр. Бездәге хаклар бир җырга моңга бик һәвәс идем бит инде.
бик күп җырчылар чыккан аннан. Әлфия Абзалова. Шулай итеп язмыш җилләре мине шунда үстем, 8 еллык мәктәпне тәмамладым. Бер кызык кына тарихтан әйтеп куйдыгыз бит әле. Сәлимә Хәсәновна хәлле йырлата торган идегез. Кайда булды ул хәл? Ул Укытучыгыз. инде абыем безне күчереп алып китте, нидән, шул нигә? Яманнан. Саба районының Шәмәрдән поселогына, станция ул, зур. Шунда укыта иде ул. Җиңгәм загазерна директор булды инде, без әнем ялгызына калгач, мин дә бит инде нәйрәк кенә инде, шунда укырда өйләшеп китсәләр, яшәп китәрләр дип безне алып киткән иде инде. Шунда 9 класста укып йөрим мин. Класс җитәкчебез бик не инде. Мине Актаныш районыннан килгәч инде башкорт дип йөриләр инде. Башкорт районы менә башкортча безгә җыр җырлады дип не сайын, шундый кичәләр сайын. Ул җырлата торган иде инде. Шул башкортча әйтеп, үзебезнең яхшы әйтеп җырлыйдыр инде аларга. Әсәрләнеп тыңлый торганнар инде, яратып тыңлый торганнар, башкорт җырын тыңлыйбыз дип. Сез дә чәйнек белән чәй кайнатасызмы? Кайнатасызмы? Менә шулай сызмы дип сөйләшәләр. Сәйгүн диләр, менә чәйнекне чәйгүн диләр. Башкортта сәйгүн бит инде. Кызыл быдау дип сөйләшәләр. Кызыл з белән с хәрефе саңгырау ишетелә инде. Күпсе башкорт сүзләре белән сөйләшәбез. Мөеш, шуннан нәрсә, күп. Светлана Шаһи-Солтан кызы артабан укуын дәвам итү максаты менән агаһы эргәһенә Нефтекама калаһына килә. Кала яңа төзелә башлаган заман. Халык күп, мәктәптәр тулы. Һәм үсмер кызга 1 ел төзелештә эшләп алырга туры килә. Строитель клубына йыр түңәрәгенә йөрөй. Һәм бер концертта шибәр йырсы кызы оста баянсы егет Казим Вәлиев күреп кала. Тәвәккәл егет одакка һузмай тугандарыннан кызны һората һәм ризалыктарын ала. Алда әйтелгәнчә 1964 елда Казим агайның туган авылы Нөркәгә күчеп кайталар. Казим агай клубта мөдир һәм баянсы булһа, Светлана апай китапханала эшләй. Йыр, бию, нәфис һүз һөйләү түңәрәкләренә һәм халык театрына итәкчелек итә. Был мөхәббәтле гаиләлә 5 кыз бала һәм 1 ир бала дөньяга килә. Балтас районында гына түгел, республикала Нөркә талантларга бай авыл дигәндән алган икән, монда Вәлиевтәр гаиләһенең хезмәте зур. Һезнең мәдәният йортында Гөлбәзир дип аталган бик матур исемле фольклор ансамбле бар. Башта безнең ул ахирәтләр дип атадык без аны. Ветераннар да катнаша иданда, җырлы биюле уеннар, шуларны күрсәттек. Анан той, карга боткасын күрсәттек, киндер тукмаклауны, сөрән салу, менә аны күрсәттек. Нидә Саумы 21 гасыр фестивалендә күрсәттек аны. Шунда нене инде менә Гөлбәзир дип атадык, яшьләр күбрәк йөри башлады нигә. Менә борынгы җырларны кызлар күбрәк, егетләре бездә күп ул вакытта башкорт халкының данлыклы унының иптәшенең хөрмәтенә шул Гөлбәзир исеменә бирергә булдык. Светлана Вәлиеваның иҗат кисәһенә Нөркәләр дәррәү яйылды.
Кәдимдә Светлана уенға катнашкан дисәләр, аларның концерты була дисәләр, Беликигендән башлап, даже тоякка тоянганнары да килеп клубка, менә шушы клуб топ-тулы булды. Менә минең кече кызым Лилияны матур итеп элекке җырларны җырларга өйрәтеп, Карайдыл районына фестивальгә барып, 2 диплом алып кайтты. Үзем Борай районы Кашкәле авылыннан Башкорт дәүләт университетының тарих факультетын бетергәч, кайттым шулга эшкә. Менә хәзер аңа 24 ел булды инде. И шушы авылда төпләнеп калуның сәбәбенең берсе иң күбе Светлана апа булды инде. Ни өчен дигәндә, мин үзем сахнаны яратам. Менә килгәннән башлап шушы сахнада төшкән юк. Светлана апа безне гел ул шушында җәлеп итә инде. Беренче сәхнәгә менеп җырлагач та аңа Нөркә Сандугасы дигән исем бирделәр. Һәм шушы исемне ул шушы көнгә кадәр күтәреп бара. Җырлый белмидерем. Кадим белән Светлана мине шушы көнгә хәтле җырга өйрәттеләр. Даже 2 кабат Уфада телевидениегә да барып төштек. Алар эшләгән эш менә күренеп тора. Кыргым җәйкене күрсәң, менә ул Алия бакчасы шикелле юкәләр чишкотка алмаган милләшләр кып-кызыл булып үсеп утыралар. Менә барда аларның хезмәте белән барлыкка килгән. Монда теге кыры яланы. Sabata başı kıyık, havılıp gitken karamı yıkanın sevgül verken kıyık. Asap nikel, yumuşak nikel, yeni yemden kulları, sallavat süpereke vek, onun yeri gel yolları. Nürkə oğlundan түгел, аның Балташ районundan таратучылар. İşe birlikte kirtirdi minanı. Çünkü ул Nürkənin мәдәният биеклеген бер башка күтәрде. Светлана белән Кадим аркасында без менә шулай әле картаймыбыз һаманда. Безгә алар менә Светлана килсә инде менә шулай эшләп алыйк әле апа дисә, ярар шулай эшлибез. Фольклор безгә дәрт, үзебезгә яшәү көче бирә. Киләчәктә дә аңа аларга авылдашлар тазалык, саулык, семья бәхете һәм моны шушы үзләренең яраткан эшләрен тагы да безнең белән бергә башкарсыннар иде. Светлана апаның репертуарын алганда, аның җырлары барысы да борынгы җырлар, юллар, ул менә балаларга өйрәтә. Балаларга шул исәптән бит безнең киләчәк буыннарга тапшыра, улларга даже улларны да менә искә төшертә, уллар да бит унутып бара ул юлларны.
Светлана һәм Кадим Валиевтәрнең 4 кызы тормышта инде. Бер кызлары һәм улдары әлегә үзләре менән яшәй. 6 yeğen-yeğenсәрләре бар. Валиевтәрнең өендә бер касан да йыр моң өдөлмәй. Светлана апай һәм Кадим агай бергәләшеп ата-бабаларыбызның моң кумарткаларын хәтер төпкелләреннән барлай. Өләсәйнең йырлавы yeğen-yeğenсәрләр өчен дә үзенә күрә халык сәнгате мәктәбе. Һәр туймазыла. Одан көй 2002 бәйгеһендә Ялан йырлар дигән гаҗәп бер моңлы йыр йырланыгыз. Аны кемнән ишеттегез? Аны үзебезнең авылда шул Ямалыда бер врач апа бар иде. Шуның әнисе бар иде. Исемен хәтерләмәм инде, бик олы әби ул. Ул гел моңланып йөри торган иде, гел җырлап йөри торган иде инде, шул көйне көйләп. Шул хәтергә төште минем менә әле менә озын көйләр ниткәч, искә төшкәч, менә хәзерге заманда эшләптер озын көйләргә бик нитмиләр бит, әле ярый менә шу озын көй чыкты. Озын көй чыкмаса бик күп әйберләр Югалыр иде. Югалыр иде. Быел Алла бирсә, кайтып үземнең шәҗәрәләремне белеп килергә исәп барым. Яланда гына йөрдәр бигрәк матур ак тирмәләр курапалай ярләргә ак тирмәләр кураптай яйләргә кайда гына барһаң дус ишкәрәк каршы сыгып атыңдай бәйләргә каршы сыгып атыңдай бәйләргә. Светлана апай, мин һеҙҙе бәхетле кеше тип һанайым. Замандаштарығыҙ алдында ошондай моң менән сығып, оҙон көйҙө һуҙыу үҙе бер бәхет түгелме ни? Мин һеҙгә Хоҙай ошо бәхетегеҙҙән мөмкин ҡәҙәре оҙағыраҡ йылдар айырмаһын тип теләр инем. Балаларығыҙҙы, ейәндәрегеҙҙе, иптәшегеҙҙе, Кадим ағайҙы ҡыуандырып, йырлап йәшәгеҙ. Амин, шулай булсын.